إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Hörmətli din qardaşlarım, Əssəlamu aleykum və rəhmətullahi və barakatuh. Tıyılğan nərsələrdən tıyılırğa buyurğan Allahı Təaləyə barça maqtovlarımız bolsa idi. Bu leksiya həzirgi zamanның иң төп проблемасына исерткеч эчемлекләр куллануга багышлана. Кемдер миңа каршы килеп, тагын да мөһимрәк проблемалар да бар дип әйтергә мөмкин. Әйе, дөньяда гражданнар сугышлары бара. Кан коела. Тик ышаныгыз, кешеләрнең күпчелеге бомбалардан һәм пулялардан үлми. Мин бер гәҗиттә искитәрлек мәгълүматлар китерелгән мәкалә укыдым. Безнең илебездә исерткеч эчемлекләр кулланудан үлүчеләр саны елга 500 меңгә якынлаша икән. Уйлап кына карагыз, 1 мең дә, 10 мең дә түгел, ә ярты миллион. Хиросима һәм Нагасаки шәһәрләренә ташланган 2 атом бомбасыннан да бу хәтле корбаннар булмаган иде. Димәк, исерткеч эчемлекләр сәламәтлеккә генә зыян китереп калмыйча, тормышыбызны да җимерәләр һәм күпләп юк итү коралларыннан да артыграк зыян китерәләр икән. Бәлки бу турыда ачыктан-ачык сөйләү килешмидер. Тик мөмин мөселманнар моны күрмәмешкә салыша алмыйлар. Без үзебезнең якыннарыбызны, балаларыбызны кайчан да булса алар да шайтан тозагына эләкмәсен өчен алдан кисәтергә тиеш. Изге Коръәндә шулай әйтелгән. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Исерткеч эчемлекләр һәм азгын уеннар белән шайтан арагызда үч орлыкларын, дошманлык чәчә. Аллаһны искә төшерүдән һәм намаздан биздерергә тели. Сез бу эшләрдән ваз кичә алырсызмы икән? Исерткеч эчемлек кулланган кеше зиһенен дә, уйлау сәләтен дә югалта. Вакыйгаларны аек бәяли алмаганга, ул үзенең иманына зыян китерә. Мөхәммәд пәйгамбәребез бер хәдистә шулай әйткән: "Мән зана әү шәрибәл хамра нәзә Аллаһу минһул имана кама яхлаул инсанул камиса мин рәсихи." Аллаһ Тәгалә зина кылучының яисә хәмер, нинди дә булса исерткеч эчемлек я зиһенне томалый торган нәрсә куллана икән, эчүченең иманын ул кеше күлмәген салган кебек салдырыр. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылуның бер шарты зиһенле булу. Рюмка арты рюмка бушата барып, мискин кеше тормышын да эчеп бетереп бара. Гаиләләрендә исерекләр һәм наркоманнар булганнар белән еш очрашырга туры килә миңа. Бер вакытны миңа хатын килгән иде. Ул беренчедән шалтыратып, аңа ярдәм итүемне сорады. Күз яшьләре белән ул миңа үзенең кайгысы турында сөйләде. Аның 2 баласы бар. Ире даими эчә. Күпчелек ул моны балалары каршында эшли. Әле ул хатынын кыйный да, йортларына эчкече дусларын да китерә. Бу хатынның йөзенә карыйм да, анда бәхетнең әсәре дә юк. Бары тик азап кына. Ул ни эшләргә, ни кылырга белми. Аерылышса, кечкенә генә квартираны бүләргә кирәк. 500 мең исерткеч эчемлек корбаннары. Бу бит коры саннар гына түгел, ә меңәрләгән ташландык балалар, меңәрләгән үтереш, меңәрләгән аерылышу, меңәрләгән сынган язмышлар һәм меңәрләгән авыру туган балалар. Юкка гынамы Усман халиф, Аллаһ разый булсын, бер вакыт болай дип әйткән: "Иҗтанибул хамра фа иннаха уммул хабаиси." Хәмердән ерак торыгыз. Асылда ул бөтен әшәкелекнең башы. Бер хәдистә Ибне Аббәснең охшаш сүзләре китерелә. Иҗтәнибул хамра фә иннәһә мифтаху кулли шәррин. Исерткеч эчемлек эчүдән сакланыгыз. Чыннан да, ул барча начарлыкның ачкычы. Кадерле дин кардәшләрем! Күргәнегезчә, бөтен начарлык, җинаятьләр, кеше үтерү, явызлык аракы эчүдән, исерткеч кулланудан, наркотиклар кулланудан тотына. Без сезнең белән, иншаАллаһ, киләсе лекциядә ошбу теманы дәвам итәчәкбез. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә баракәтүһ.